13-нче бүлек. Норадынның Туктамыш ханны үтергәне. Руслан Габитов укый. Азамат ир Туктамыш качып бара ятканда, Шулманны кайта кичкәндә, Акның башы, Жим далага җиткәндә, Җиз бүрекле 100 ирем Җим далада күренер дип, 100 иреннән аерылып, Киң Җанбайны янга алып, икәүләп юлга юнәлде. Яна бер көн баргачтын, Кемалның улы Киң Җанбай атыннан иңеп торганда, колагын җиргә куйганда, Норадын менгән сарала, үкрә биреп кешнәде. Җанбай анда сискәнде. Туктамыш аны күргәндә, күңеле боздай бозарып, Киң Җанбайга аны әйтте. Кашымдагы юлдашым шыбыр-шыбыр итәдер. Җанына кыен килгәндә, мине ташлап китәдер. Бу барганнан барырмын, төлкелегә барырмын. Төлкеледә курыксам мин, Ку күлленең күлендә баса биреп ятармын. Теләвеңне теләп торгайсың, Аллам иям иш булса, 13 ел үтте дигәндә, яна кайтып килермен. Аны да әйтеп Туктамыш Киң Җанбайдан аерылды. Төлкелегә юл тотты. Төлкеледә кунганда, колагын җиргә куйганда, Норадын менгән сарала үкереп яна кешнәде. Аны ишетеп Туктамыш анда җаны бер курыкты. Ку күленә юл тотты. Ку күленә барганда, җир сулары калганда, тулгай биреп аны әйтте. Иделдән чыккан ирмешәл, ирмешәлдән чыккан кылтырган, кылтырганнан аерылдым, кышны кайда чиярмен? Кыбәмнең бикләренең бавын ничек чишәрмен? Кылача аттан йөк ауды, кушны кая артармын? Сынаулы бүзем йыгылды, сынаусыз ал белмәгән, бидәүгә ничек базып минем? Сер белмәгән башларга серемне ничек түгием? Күп нигәрдән аерылдым, киңәшемне инде кемнән сорармын? Туктамыш алай барганда, эшеннән эше янганда, 9 күзле кирәүкә иңсәдән басып барганда, бүз юшанга җиткәндә, бигеннән чишеп ул тунын калдырырга уйлады. Бер билгесе юк икән кирәүкәмне салмага, караң калыр кара тун, бүз юшанга салыйм. Алла үземә биргәндә, кайтып синнән алыйм, дип 9 күзле күбәне анда салып калдырды. Туктамышның артыннан изеннән изен чыгарып, баса килде Норадын. Бүз юшанга җиткәндә, караң калган кара тун, 9 күзле кирәүкә аны да табып Норадын өстенә киеп кырганып, Ку күленә юнәлде. Ку күлленең күлендә, кау камышта ятканда, Туктамыштай зур ханның дөрселдидер йөрәге. Ку күленнән курыкканда, Туктамыш хан аны әйтте. Дөрс итеп, дөрселдәмә сум йөрәк, тынычлыкка зар чакта, дөрселдәвең ник кирәк? Идегәйдә икәү, мин яңгыз, иреккән җирдә тынармын, сулкылдама ак найза, суешкан җирдә сынарсың. Балкылдама бала усак, батырларым биләрем биялешеп килгәндә, сөңге сапка кыярлар, бала усагын япрагы җирдә ятып суларла. Кубалама кыба җил, Тәңредән изен килсә тынармын. Быркырама кыбакым, яңгыр яуса ятарсың. Кыбырсыма тукмак яу килгән көн басылырсың. Көлберәмә көн ана, болыт килсә батарсың. Тулыксыма тынық су, мине ишеткән суык су.
90-ның бірі туса қатарсың. Тыңламасаң сүзімні, үстіңе йылқы әйдәрмен. Бір суырса қырырсың, бір батлауық болырсың. Қиқулама қызғышқыш, қанатың қуш, мойның буш, ауызың бұрының мүгіз қыш, авазың яман зарлы қыш. Батлауық толған йылқым юқ, ұяң таптар малым юқ. Ұя толған юмырқаң, итәкләп алыр уғлым юқ. Бу қатардан жан қалса, Аллам ием иш булса. Нуғайлының ағыр йұрт, башшы болып мен келсем, қаралашын түклі аяқ, үстіңе шиіп бір салсам, анда бір қорқып шумарсың. Күл иесі син булсаң, мен күплерінің иесі, баш ұшымда әйләніп, қиқу салып ермеші. Сені күлден айырған, мені илден айырған. Идігей улы Нырадын, минемдейін сарғайып, қазақ шықсын иліннен, садақлары салбырап, хиш түшмәсін биліннен. Азамат ир Туқтамыш, ене тұрып, ене әйтті. Хан болып не иткенмін? Халығыма иліме, үлгі болған мырзамын. Арбаны ылы күбәләк, Нырадыннан қашты, күр. Сары мәрмәр алтын таш, идігей аны басты, күр. Идігей анда тұрдыла, иніп сүрен салдыла, алтын башлы шаң қубыз, аманлықта әйбәтлі, яу келген күн тындыла. Туралы қышның баласы, тумағы көзге түштілі, минем ғазиз байтағым тубықтан қанға баттыла. Туғыздан үрмә қыл айыл, арғымаққа баттыла. Үзәңгісі үзмә алтын, қиышқаны қима алтын, нұқталары сум алтын. Азаулары бір қарым, арғымақлар бауда қаттыла. Әзелден яу идігей, малымны алып қоймадың, кәнике қышып туймадың. Менің башымны кискен күнде син тынарсың идігей. Қу күллінің күліне Нырадын жите келгенде, Туқтамыштай Зурханның дүрсіл дейдір ерегі. Әне қара көрінген идігей улы Нырадын, хиш бирмәсін мұрадын. Хан улымын, асылмын, үлми қолға тұтылмам. Әне житті Нырадын, мен өзім бұл күнімде жерге сіңсәм құтылмам. Келе житіп Нырадын қу көліні көргенде, Азамат ир Туқтамыш қашса қаша білмәді. Құба келіп орынынан тұра келді Туқтамыш. Бір-біріне сәлем бергенде, анда әйтті Туқтамыш. Атның бары тұлпар болмас, қышының бары шыңқар болмас. Ишек дие болмас, сыйыр бие болмас. Қиышқаны юкәдір, бинің аты би болыр. Қиышқаны күміштір, қылның аты қыл болыр. Син иш минем қылымсың, мен шыңғызмын, біләмсің. Хан улымын, ханыңмын, өзім үлмей қолға тұтылмам. Үтірмәмін мен сені, үтірмәссің сен мені. Анда әйтті Нырадын, мен бір қылың түгілмін, сен де шыңғыз түгілсің. Мен қымырысқа болып та, сен Сүлеймен түгілсің. Қамшы сабы қайма алтын, Қаныбек те хан иді. Ол шыңғызмын дер иді. Ол да шыңғыз болмады. Тибінгісі тізме алтын, Тыныбек те хан иді. Ол шыңғызмын дер иді. Ол да шыңғыз болмады. Үзәңгісі ізме алтын, Узи биде хан иді. Ол шыңғызмын демеді, әммә ол шыңғыз иді. Мені қылым демеші, сені біләм демеші. Менім атым Нырадын, өтіргенші тұрамын. Әйтеріңні әйтіп қал, атараңны атып қал. Мен бабамнан сұраған, дүшәмбінің күнінде, сишәмбінің түнінде, ай білән күн яурылып, ике нұрдан ялғашып, шын ғазиз қанның үзіннән пәйдә болған мырзамын. Астымдағы ақ бұзны мен бабамнан сұраусыз алып мінген мырзамын. Бурама темір сум алтын бүгіп найза таққанмын. Ғәрәп китап оқыған, ғалимнен мәғіне сұраған мырзамын. Сөзі көңіліме ятқанда, көз шегімні салғанмын.
үзем гыйлем укымай, гарәбичә белгәнмен. 360 пәйгамбәр, 32 мең сахаба, мин укымый белгәнмен. Җир белән күкнең арасы 3000 еллык юлдыр дип акыл белән белгәнмен. Үзгә динле кәфергә үткәрә илче игәнмен. Буран сукса шаң йыкмас, яфрагым күлдән ярылмас. Аргымагымны атланып, карап идел кишкәнмен. Казан малым камкага үлге сәләме пешкәнмен. Казан белән кантамнан кара баллар ташытып, һәр даим су урынына эчкәнмен. Батыр менгән атларны базарда сатып артык кылганмын. Батыр кигән туннарны балтырыннан кигәнмен. Ялан кылыч кулга алып, яу кайтарган мырзамын. Бирок сынлы ат менеп, билек сөргән мырзамын. Кыен күргән егетнең кыйбатын белгән мырзамын. Эш күрсәткән егетнең алапасын язган мырзамын. Билгеле балта кулга алып, билге чапкан мырзамын. Биргән малын кире алмас, билекле газиз улымын. Атасын сорамый нүгәр ияртмәм. Асылын сорамый мал бирмәм. Биргәндә 1500 сары алтынга туктамам. Дусымның утын сүндермәм, дошманым утын яндырмам. Шах Норадын миндермен. Шушы йөргән Шыңгызның кайсы улыннан кимдермен. Туйгужа улы Туктамыш асылы Шыңгыз булса ни булды? Шәшле төкле Хуҗа Әхмәт, аннан туган Ир Әхмәт, аннан туган Тимер Кыя, аннан туган Котлы Кыя, аннан туган Идегәй. Идегәйдән туган Норадын, Алла юмарттыр, аңа бирде морадын. Ант кылышка җиткәндә әйтерең булса әйтеп кал, кылырың булса кылып кал. Анда әйтте Туктамыш. Кым җыелып таш булмас, кыл җыелып баш булмас. Аштан туйган ялчымас, патша булган Идегәй, Шыңгыз нәселеннән булган. Бу башымны алса да, ул да Шыңгыз булалмас. Нинди түрә бирсә дә, миндәй түрә бирә алмас. Яхшы белән яманның ул да кадерен белә алмас. Азамат Ир Туктамыш җаныннан өмет үзгәндә, кыелып очкан кышларга баш күтәреп анда әйтте. Кыйгышлар да казгышлар, белә алмыйсыз байгышлар. Сезне күлдән айырган, мине илдән айырган Идегәй улы Норадын бер Алладан сорайык, һич бирмәсен морадын. Казак чыгып җиреннән, садагы төшеп биленнән, минем дәен аптырап, куркуыннан калтырап, баш куярга җир тапмый, куылып йөрсен иленнән. Анда әйтте Норадын. Андый казгышны анда куып качырттым, андый каргышны монда бастым, бакырттым. 7 тауны яңгыраттым, каргышын кара башыңа баш кисәрмен кайгысыз. Атамны йорттан син кудың, мине йорттан син кудың. Казак чыктым илемнән, илдән илгә күп үттем. Садагым төшми билемнән. Үз кылганың үзеңә кайта, икрар юктыр телеңнән. Арын әйттә, бирен әйт, беренче кизәк кемнеке? Яшең өлкән ир икән, син ат, кизәк синеке. Анда килеп Норадын каршыдан турып басканда, Азамат Ир Туктамыш 3 катар угын атканда, атканы кар итмәде. 9 күзле киреүкә бер күзеннән үтмәде. Үз коралыма юлыктым дип, жын жыгалы шал башын сына бирде Туктамыш. Ир Норадын сукканда, кылышы белән чапканда, Туктамышның шал башы җиргә төште. Аллалап. Кан урнына сөт акты. Башыны җитеп артыннан ак найзага кыстырып, аны да өскә күтәреп, Норадын анда сорады.
Құлдан вәзир қуясызмы? Құл тіліне инанасызмы? Сүңгіде тұрған хан башы тілге келіп анда әйтті: «Ей балам, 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 құлдан вәзир қуйсақ та, құлның тілін алсақ та, гәүдә түбәндә қалды, баш әлі дә синнән юғары». Норадын башыны җиргә атты, аннан аны яна алды. Яна алган соң атланды, саралатын бер типте, кайта бирде Норадын. Идегәй дастаны аудио китабы Миллиард татар редакциясе һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.